Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, мин бүген урманда, Казаннан ярак түгел, һәм минем тапшыруымның кунагы күренекле үләнче Фирая ханым Захарова. Ул безгә ничек итеп май ахырында дөрес итеп үләннәрдән, яфраклардан файдаланырга өйрәтер. Әйдәгез, тыңлыйк әле. Рәхмәт сезгә чакырган өчен. Менә без хәзер Казаннан ярак түгел, урманда, шундый матур табигать, шундый матур чиста, шундый бүген көн. Менә урманда булу үзе бер рәхәт. Үләннәрне әзрәк карап, әзрәк сөя җибәрәбез. Безнең каен яфрагы бик файдалы үсемлек. Аны җәй буе, яз буе ишеп торырга ярый. Бүтән үләннәргә кушып, ул канны чистарта, теге мочеполовая система яхшы тәэсир итә. Аннан соң бауырларга, белләргә, давление вакытында аны ишәргә бик яхшы. Моны ашарга да ярый, ишәргә дә ярый. Аннан соң менә әзрәк сагызлы булса, аны бер нинди паразит яратмый. Шуның өчен без аны очень часто применяем ләмле булган вакытта. Теге кичкенә булган вакытта әзрәк яфраклары. Андый породалар тоже бар. Алар бөтен вакытта ачылып булмый, кайнап бит тоже телесе бар. Аннан соң менә можно киптереп, кыш буе чәй шикелле эчәргә ярый. Менә лесмару, карлыган яфрагы, кура яфрагы, каен яфрагы, битник, укроп семенасы, гөлҗимеш, пшиповник, аны кушып чәй эчсәгез, ул үзенә үзе канны чистарта. Менә без карап торабыз, Маратның күркәсе, шишкалары хәзер кеше бик популяр, как бы рецептлар эшлиләр, күбесе шомламавыга. Менә булары, менә пыльцаны можно эчәргә дә, чәй шикелле әзрәк кенә. Можно аракыга салып дөрәп нәрсәләргә. Можно киптерергә. Хәзер иң популяр әйбер шишкалары, менә бу яшел шишкалары. Алар кичкенә, алар тагын үсеп чыга сабантуй вакытында, тагын күбрәк була. И менә бу шишкалары бик каты сагызлы була, тагын бер 10 көннән бик каты сагызлы була. Менә ул шундый файдалы. Аның белән варенье эшләргә бик яхшы. Бер слой теге шикәр кымы, бер слой шишка, бер стакан су астына кусасыз. Шуны әкрен генә утта 1-2 сәгать куясыз, уттатасыз да, кайнап чыккач, сүндереп куясыз. Икенче көн тагын кайнатып чыгасыз да, 1-20 минут кайнаткач, бер иң күбендә 2 сәгать кайнаткач, тагын сүндереп куясыз. Аннан соң шуны әбәтләп сизеп, шундый янтар әдистә була, шундый смола шикелле варенье була. Шуны сизеп, аннан соң куясыз, бутылочкаларга или баночкаларга куясыз. Можно теге как сиренда шикелле эшләргә, а можно просто обычный крышка класть холодильника. Бер аш кашыгы, бер чәй кашыгы, көнгә 2 тапкыр можно шуны су белән, җылы су белән эчеп торырга. Или же просто авызга кабып эчәргә кирәк. Менә бу шундый яхшы бер теге противовирусный, противомикробный, аннан соң иммунная система бик яхшы как бы тәэсир итә. Лимфатическая система бик яхшы чистарта. Менә бу шундый доступный антибиотик иммунал. Менә хәзер ярый, ул кичкенә. Примерно 6-7 көннән, 10 көннән ул теге бик каты не була, сагызлы була. Менә шул сагызлы вакытында иң файдалы була. Поэтому менә без сабантуй вакытында, обычно сабантуй була, без сабантуй вакытында нәрсәләрне җыябыз. Но хәзер кеше уже аны җыя башлады. Менә хәзер как раз әши әрим бик яхшы үсеп утыра. Майская полынь дип атап буланы. Пока чәчәк атмый. Менә шушы үләнне җыеп, бер пучокны киптереп куярга кирәк. Или же менә бу вакытта свежий книж, менә шушыларны алып, менә шушы 1-2 недель менә шушы лепесточканы алып, можно ипинең җиге теге йомшагы белән можно җитырга. То есть чәйнәп җитырга ярый. Нәрсәдән файдалы? Ул как бы антипаразиттар бара, шундый яхшы. 5-6 көн ичкәч, 10 көн отдыхать как обязательно. 5-6 көн ичкәч шулай ипи белән. Ул үзенә үзе как бы антибиотик шикелле бара, ишкесен чистарта. Бик күп ичмәгез. Как говорят, каш ясында күз чыгармагыз. Вот. И можно әзрәк чәй шикелле эчәргә дә ярый. Примерно шушы бер стакан суга бара. Шул стаканны ичкә бүлеп эчәргә кирәк. Но аны тоже көн саен эчәргә ярамый. Иң күбендә 10 көн эчәргә кирәк. Бик күп эчсәгез, баш авырту чыгарга мөмкин үзеннән үзе. Даже 50 грамм яратмый. Анда үләндә бик көчле көч бар шушы үләндә. Ул теге кара кешеләргә каршы тора, даже на физическом плане. Поэтому аны эчәргә дә яхшы, эчәргә дә яхшы. Кулланырга, допустим, даже идә тотрга да яхшы. Димәк, әремнең җыю вакыты да май ахыры, шулаймы? Ну, май, нене әремне анда майда җыялар. И ул чәчә вакыт тагын җыялар.
Менә ул хәлеш әле пока чәчәк атмый. Аның пока яфраклары бара. Аның бит тоже бик каты пиши чәчәкләрендә була. Теге семеннар бик каты семеннар чыккач, ул тоже бик файдалы була. Менә как раз бер-ике семеннардан анарасын тоже может ипи белән ашырга. Менә как раз җәй буе үләнне теге периодына ашап торырга кирәк шушы үләнне. Менә сарут яшел төстә. Тамырын алган вакытта ул менә пушок шикелле чыга, менә мондый көчле булып чыга. Шушы сарутны җәй буе җиргә ярый. Или менә яңгырдан соң ул бик тиз, бик җиңел чыга. Аның менә бу стрелкалары да файдалы. Аннары соң тамырлары бик файдалы. Бирләргә, бауырларга, кан тамырларына, ташларны ошатып чыгара и так далее. Менә бу үпкәләргә бик яхшы менә бу үлән. Поэтому аны менә буларны ашарга ярый. Тамырларын можно чәй шикелле эчәргә. Или же менә термосларга салып, төнәтмә шикелле эчәргә тоже бик яхшы була. Бер карасаң, бернигә кирәксез чүбүләне кирәк. Менә бер карасаң, бер кая чүбүләне инде ул настоящий чүбүләне. Инде шуның өчен без әйтәбез клиентларга, менә бөтен бакчадагы чүбегез бөтенесе файдалы дип. Бөтенесен җыегыз, бөтенесен киптерегез, бөтенесен кулланыгыз дип әйтәбез. Постоянно андысы шулай ичендә. Менә карагыз, менә монда аның арасында Вероника дигән үлән чыга, Вероника луговая. Менә бу үлән тоже кандай бик чистарта. И үпкәләргә бик яхшы файда бирә. Бу хатын-кыз авыртларына бик яхшы файда бирә. Менә бу Вероника, аның даже исеме Вероника дип атала. То есть хатын-кыз исеме белән бирелгән. Менә моны чәй шикелле дә чыгар. Бу теге зыянлы үлән түгел, файдалы гына үлән. Поэтому менә бу үләнне чесагыз, 5-6 үлән салсагыз, чәй шикелле, менә как раз бара профилактика многих проблем. Менә бу үлән, сасы үлән, называется по-другому чистотел. Ул хәзер чәчәк атана бар, бик яхшы. Менә бу бик агул үлән, но бик файдалы үлән. Шуның өчен менә иң зыянсыз шундый була рецепт. Менә шушы чистотелны менә бер экземплярны алып, менә тамыры белән бергә, менә шушы, менә кичкенә генә шушы нене растениене алып, әбәтләп җуып, әбәтләп бекләп, марлыга салып куйгыз 3 литрлы әче суга. 10-15 көнгә менә шушындай только экземпляр кичкенә генә. Шуны салгач әче суга 15 көннән соң ана бер аш кашыгы эчеп торырга ярый. Это противопухолевое средство, луканы чистарта, вирусларны бик яхшы бетерә. То есть кешегә көч бирә торган үлән. Но әче суга салган вакытта аның теге булмый передозировка, ул теге как бы токсичные свойства травы убирает, теге не белән сыворотка. И получается кишечная флора как бы не очень страдает. А була ичкән вакытта ул менә башта бетерә вредные вещества, аннан соң бетерә полезные вещества. То есть аңа без разницы как работать. Шуның өчен башта шушыны ичкән вакытта әче суда аның как раз файдасы гына була, зыяны булмый. То есть токсичности не будет и передозировки не будет. И флора кишечная как бы исән-сау кала. Шуның өчен менә бу доза, менә бу рецепт простой, доступный, агулы түгел, менә бу кирәк кешегә. Май аянда шулай эшләп куйсагыз, бик яхшы була. Менә шушы экземпляр больше күбрәк ярамый, кирәк түгел, әйләнеп чыга. Шунда салгач әче суга, можно бер аш кашыгы, можно бер стакан салырга теге сметана. Вернее, бер аш кашыгы сметана кирәк салырга. Или бер стакан, или бер аш кашыгы сахарный песок, или изюм кирәк салырга. Ул преображение, ул как бы закваска шикелле була. Менә шушы бу рецепт бик теге хан заманындагы бу рецепт, давнейший старинный рецепт. Но ул действительно файдалы. Менә бу зыянлы булмый. Бу чистотел. А если сок чесагыз, настойка чесагыз, бик каты кичле була. А там нужно очень осторожно по дозе принимать. А су белән эчәргә вообще мы даже не рекомендуем. Но менә бу яфрагын, кичкенә генә яфракны алып, например, менә шушы яфракны алсып, теге ипинең йомшак җиренә чәнәсәгез, җитсагыз, бер көн шулай эшләп торырга ярый. Менә шушы яфракны гына ипигә салып. Ул зыянлы булмый, то есть передозировка булмый. И как бы всасывается в нее, прямая кишкада всасывается. Менә шушы доза, кичкенә генә доза, зур ярамый. Бу бик кичле, бик агулы үлән. Но повторяю еще раз, иң яхшысы закваска була. Әче суда эшләнгән бу. Аның файдасы бар. Зыяны точно юк. Әче су белән творогтан калган сары су. Пахта, обратка, әче су это вот одно и то же. Закваска, анда получается ферментация бара. Теге токсичные свойстволары бетә, а полезные кала. Менә майның тагын бер бик файдалы үләне чыга башлады. Менә бу хвощ полевой каранар үләне дип атала. Менә бу үлән бик яхшы мочеполовая системага файда бирә.
Үпкәләргә файда бирә, канны чистарта. Вот. Менә шушындый кара төстә була. Менә карагыз, ничек аның чәнечкеләре карап тора эскә. Менә болай җылганнары и теге более яшьләре, теге чисто ак яшьләре ул бик бармый. Менә бу называется хвощ полевой. Ул тора менә шундый теге чия була колечкалары. Менә бу так и называется хвощ полевой. Менә шушындый файда формада була хвощ полевой. Аны ничек җыярга һәм сакларга? Менә бу вакытта җыярга ярый. Китерә кирәк, кара урында, чтоб кояш булмасын, әзрәк сквозняк кирәк. Аннан соң маларга или капчыкка салып куясыз да, кайчан җыелган, нинди үлән. Потому что үләннәрне җыйгач, турагач, ул бөтенләй икенче формага әверелә. Бик күп вакытны кеше белми нинди үләнне җыйганын. Ансы тоже бар. Нәрсәдән файдалы булды дидегез? Үпкәләргә файдалы, теге бирләргә файдалы, канны чистарта, буыннарга файдалы. Бөтен җиргә файдалы, менә бу үлән бөтен җиргә файдалы. Но үзеңне постоянно эчәргә ярамый. Иначе бирләргә бик ошамый. Аның потому что теге сагызлары, смолалар тоже бар. То есть алар әзрәк раздражение бирергә мөмкин. Шуның өчен 5-6 үләнне или 3 үләнне, 5 үләнне салсагыз яхшырак була. Менә каен яфрагы, бетнекләр, хвощ полевой, теге укроп семенасы, шиповниклар салсагыз яхшырак була. Каен аннан соң кураҗиләк яфрагы, аннан соң бардыган яфрагы. Бу вакытта яхшырак була. На самом деле сборлар яхшырак була. Фирая Бу ханым, вакытта кычкан салырга ярый. әйе, менә кычытканнарны да күрәбез. Кычыткан. Кычканны бу вакытта май вакытында җыярга бик яхшы. Аны ашарга да ярый. Кемнең каны куела, бик каты куе булмаса, аны бер 6-10 көн ашарга да ярый, ишергә дә ярый. Ә менә 5-6 үлән салсагыз, канны атырга, теге донник үләннәре или же теге тол кайны салсагыз, аның тоже файдасы бар, зыяны булмый. Аны постоянно можно тоже ичергә. Әйтәләр, быел кычыткан бик сирәк чыккан. Менә без табигать карыйбыз, бик кычкан бик күп түгел. Менә шундый еллар була. Бу табигать шулай үзе шундый менә теге форма бирә. То есть бер елны бысы күбрәк, теге елны бысы күбрәк, ул шундый Бер гармония инде. Шундый как бы история бывает. Бер вакытны без помню, 3 ел бардык ромашка кездек бер урында. 3 ел. 4-нче елда барган шул урынга машинада, анда кругом теге әҗи әремие. Бер ромашка юк я. То есть табигать үзе выбирает то, что выращивать надо. Как это называется? Стабилизирует. То есть баланс шли, баланс. Шундый кызык булган менә табигать шундый эшли үзе. Допустим, алма бит тоже ел сайын булмый шулай бит. Алмалы еллар бар, алмасыз еллар бар шундый. Менә табигать үзенең эшен белә. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез тагын кайсы үләннәр турында белергә теләр идегез? Сорауларыгызны комментарий рәвешендә калдырыгыз. Әле без киләсе тапшыруларда да файдалы үләннәр хакында сөйләрбез, Алла бирсә.